Тарихчы Айрат Файзрахманов белән без Казан урамнарынан сәяхәт итеп, республикабызда 100 елдан артык булган вакыйгаларны, шәхесләрне барладык. Бүген сүз революционер Николай Ершов турында булыр. Казанда Октябрь революциясы вакыйгалары бер көнгә иртәрәк башлана. Петроград белән Мәскәүгә караганда һәм шактый катлаулы һәм кайнар вакыйгалар була. Хәтта октябрьнең урталарында инде берничә баш күтәрү була, берничә зур митинг була. Ул хәрбиләр тарафыннан митинглар оештырыла һәм бу митингларның башында Николай Ершов исемле прапорщик тора. Казанның гарнизоны шактый зур була, хәтта Казандагы яшәүче халыкның сонына тиң булган гарнизон була. Һәм андагы солдатлар служка каршы чыгып, менә митинглар уза. Шуларның башында менә Николай Ершов, һәм менә безнең шундый һәйкәл бар Казанда. Ул Арча, тарихи Арча кырының башында урнашкан һәйкәл. Чынлап та Николай Ершов Октябрь хәрби восстаниесенең башлыгы, хәрби башлыгы һәм герое була. Һәм аның шундый bir сүзе булган, Казанны 2 тапкыр яулап алдылар. Берсе Явыз Иван Казанны яулап алды, икенчесе мин аны яулап алдым. 24 октябрь бүгенге көннәр белән санасын 6 ноябрь инде була. Инде гарнизон баш күтәреп, атылышлар була. Гарнизонга каршы юнкерлар чыга, 30 меңлек солдат массасына каршы 1000 юнкер каршы чыга. Ул юнкерлар булачак офицерлар һәм менә бу нокталарда беренче атылышлар була. Юнкерлар Кремль ягыннан монда урнашкан гарнизон ягына чыгалар һәм инде менә юнкерлар аларга шигенергә туры килә. Һәм безнең менә монда урынга якын әле кызыл позиция, красный позиция урамы бар. Ул менә нәкъ солдатлар алган позицияларның урыны. Шуңа күрә шулай бу тарихи бер атама булып тора. Төнгә каршы Петроградта революция җиңгәне турында хәбәр килә һәм ниндер каршылык күрсәтү юнкерлар, вакытлы хөкүмәт тарафдарлары, офицерлар тарафыннан ниндер каршылык күрсәтү инде мөмкин булмый. Шуңа күрә менә Петроград белән бер вакытта Казанда да восстание җиңә. Безнең Октябрь восстаниесе ул үзенә күрә бер мөстәкыйль бер вакыйга була. Һәм ул ниндер телеграмма белән Петроградтан монда баш күтәрегез дигән сүз белән башланмый. Һәм аның башында Николай Ершов торган, шулай аның штабында Муланур Вахитов булган. Бик вакыйгаларда бик зур роль уйнаган безнең совет генералы Якуб Чанышев, анарсын инде ул совет генералы булачак.